Dostlar, barınızga da selam. Bugün dindim matır kıyaşlı gün. Günler жылыта başladı, Allah'a şükür. Әлі bir күннің сторис қойғанайым мен. Өзімнің битке бағалар планлаштырабыз деп. Нишләп Эльмираға ауыр көтеруге қошмадым, чөнки бізге врачлар айтты, спортзалда хатыныңа ауыр көтертме dediler. Шуңа күрә Эльмира пока гантерлер көтеріп, штангалар көтеріп, спорт белән шөгыльләнмей. Шуңа күрә пока бег, чабу тегесе булса, җиңел генә күнегүләр, плавание, yüzүү тегесе булса. 2 yıl тырышабыз, достар. 2 yıl. Инде достар да, инде күп кешеләр дә сорый, качан балап кайтасыз, качан балап кайтасыз дип. Инде 2 yıl тырышабыз. Һәм менә обследованиелар үтәбез. Әле менә апрельдә Алла бирсә тагын обследование була. Шуңа күрә сөйнечле хәбәрләребез булса, сезнең белән уртаклашырбыз, Алла бирсә. Менә шулай.